Бүгінерге аммалығын алтын нәхелегер Советский Союз спортын мастергар кандидат Прохор Сутаков берегігер биатлонға республикатағы турнир болан аста. Сехили ұлыстағы корреспондент сюжетігер. Кихи сирүрдүгөр олорун тухары жаңга сергага сыхына үлете хамнаха үчүгэй кәрәнең орбута уос намага болан кәрә кәпсәңге кирсен көлөнеттен көлөнага берилер. Алтын нәһелеген жонтан бир оннук СССР спорт мастергар кандидата хастады гүлләх абсолютно чемпион призер Прохор Сутаков болар. Прохор Константинович ырсыллар тухары улуха нәһелеге сайдарын тугар өтө собастакты көлели сылжар. Трассы уркуларга манна деревня олар таксаллар да. Билеген даганы быйыл бу таксыяктыра. Бу билеген үдә үстүмү булды. Олар кадәннәр тагы прокат рибекне дендер каньяр көрдиләр. Ондан учителлар осколалар булган билеген физруктар аритмлы дендер кырыгылар тарбак кадәләр. Онан бу трасса шадаганы үледия, шадаганы күрәктәгеләр булыктыр дигән астында. Прохор Константинович Перегер биатлон турнира быйыл ан басаны тылына. Сүйрүүнү састырынан тустус бабыл харардылар. Манна жакталарга эржонга ветеранерге барта сүрбәттен такса күрәктә хәҗҗигденна. Гери күрәктә тарахны инче бай. Так бы не ожидал. Соперниктарым күчтәк бай булды. Шүн түгүрәндер. Оны биатлонга каханды кытачым ок. Но бүгүн кытынным хабилатим. Бу хаңа установканы биатлонга болла. Үшөй диханатым. Кыйлахтар металлеринен өйдөбүнүк биристеринен наградалынылар. Антон Териячилар бу күрәктәһи кең сәңәрини ылан үтөгөскә кубулуян өссөл бәк күрәктәһәчине түмөден эренеллер. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.